Хайырлы төннәр, хөрмәтле подписчикларым. Соңгы вакыттагы татар эстрадасында булган шау-шулы хәлләрдән соң минем Инстаграмга да бик күп сораулар килә. Илсәкәрне аңлатыгыз әле, нәрсә соң анда, нигә Ландыш Нимаҗанов үзенә пиар ясый, безгә дөресен сөйләгез дип. Ландыш үзенә пиар ясамый. Бу чынбарлык хәл түзәрлек калмаганга күрә чыгарды. Без Барс медиа компаниясы белән бер вакытта да мин мәсәлән шәхсән анда контрактта булмадым. Ниндидер солянкаларга, концертларга чакыралар, телевидениеда, радиодан да түләпме, түләмичме алары мөһим түгел хәзер, ләкин без бик матур гына иттереп узак еллар эшләп килдек. Ләкин соңгы 2 елда бу отношение тулаем үзгәрде. Тигеннән кисеп бәрәләр, монда ниндидер тиге, мин аларга игътибар итмәдем, чөнки частный компания, мин әйтәм, мало ли инде. Шулай кирәктер инде күрәсең дидем, чөнки миңа ул мәсәлән анда мин чыгыш ясамаудан гына минем бюджетыма бернинди дә үзгәреш булмаячак. Ярар, юктыр, юк инде. Аны тиген ниндидер гайбәтләр һәм башкасы гайбәтләргә генә таянып эшли торган халык түгел. Ләкин булды, менә мәсәлән бер генә очракны сөйләп китәм. Мин берничә 100 километрлар ераклыкта гастрольдә идем ул вакытта. Миңа шалтыратты Татар радиосының ул вакыттагы җитәкчесе Айваз Садыров. Һәм әйтә, Илсия ханым, безнең иртәгә бәйрәм радиода, һәм без сезне бик хөрмәтләп туры эфирга чакырабыз. Сез килсәгез, без бик шат булыр идек дип. Мин инде тиле хатын, мине хөрмәтләп чакырдылар дип. Рольга утырып, ничә 100 километр балачага кебек кайтып киттем Казанга. Компания белән эшлибез бит. Тортлар заказать иттем, икенче көнне иртән бардым мин туры эфирга, һәм мине радиога кертмәделәр. Мин яшерме, минем күңелгә тиде, чөнки мин балачага түгел. Тик торганнан гына бу бит инде кунакка чакырып, кунакка килгәчтен сине кертмәделәр дигән сүз име. Ниндидер бик непрофессиональный адым. Соңрак мин беләм. Динә Маратовны белгән минем эфирга киләчәкне, Айваз Садыров анарга җиткергән, ләкин нишләптер Иркә ханыма бу ошамаган. Һәм Иркә ханым әйткән, юк, ул килмәячәк эфирга дип. Я так хочу дип. Һәм мин бу юк сүзләр түгел, минем бу сүзләремдә дәлил итергән кешеләрем бар бүген көндә. Бик күңелле бит инде, ничек инде шундый зур корпорация белән җитәкчелек иткән кешеләр шундый сүзгә таянып, мәсәлән, шундый адымнар ясый алалар. Миңа бу бик сәер тоела. Мәсәлән, ярар анда миңа әйттеләр, син черный списокта диделәр, имештирем тигендә кертмәскә, монда кертмәскә, кадрларым минем әз генә дә үпкәм юк. Барс медиа компаниясы булмаганнан гына миңа бер нәрсә дә булмаячак. Аллага шөкер, мин бүген беркемгә дә буйсынмыйм. Аллага шөкер. Иркә ханым минем белән бик ачык иттереп исәнләшеп йөри. Һәм мин күп тапкырлар миңа аның турында ниндидер сүзләр җиткергәндә мин елмаеп кына карадым, гайбәт сүздер инде дип, юк инде ул бик ачык хатын дип. Чынлап та менә дигән җырчы, 3 баласы, ире, менә дигән әни. Ниндидер шәхси тормышына кысыласым килми, минем анда бөтенләй эшем юк. Теләсә нәрсәләр эшләсеннәр шунда. Ләкин миңа кагылмасыннар. Миндә яшәргә тырышып йөри торган кеше. Минем дә үземнең фикерем бар. Алай кеше башыннан йөрергә ярамый. Һәм Ландыш турында ниндидер тиге начар сүзләр язуыгызны минем анда директка һәм башкасы бу әйберләрне туктатыгыз. Монда Ландыш кына да түгел, мин генә дә түгел, монда татар эстрадасындагы күп кенә җырчыларның бу ситуация турында әйтер сүзләре бар. Һәм алар кемнәр әйтергә кирәк дип уйлый, үз фикерләрен әкрен генә Инстаграм битләрендә чыгарырлар. Бу шәхсән менә минем фикерем. Мин кайчандыр дөрләп, янып яшәгән зур компания, Барс медиа компаниясын сагынып та куям кайбер вакытта. Бары тик шул гына. Рәхмәт.